Бәлки буга соңгы хатын булыр. Иң дәһшәтле утка керәмен. Шулай була калса, кояшны да бүген соңгы тапкыр күрәмен. Мин сугышка керсәм, дошманымның йөрәгенә төзәп атармын. Үзем үлсәм, балаларым кала. Минем гомерем булып ватаным. Кала дөнья, кала бар матурлык. Ол чәчәкләр кала болында. Чәчәкләргә төренеп изем кала, җырым кала үткән юлымда. Үләм икән, үкенечле түгел. Бу үлемнең миңа килүе бөек җыр ул, бөек ватан өчен. Сугыш